Хөрмәтле мусульман кардәшләр, әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бүген без сезнең белән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәтендә булган догаларны өйрәнүне дәвам итәбез. Үкенечкә каршы, һәрберебезнең тормышында, кешенең тормышында күп төрле сынаулар, авырлыклар бар. Һәм ул авырлыкларның иң олысы да ниндидер кеше тарафыннан безгә зарар китерү. Ниндидер кеше тарафыннан безләргә зөлем итү. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең сөннәтендә исә шушы зөлем кылучылардан сакланыр өчен бик күп төрле догалар бардыр. Аларның берсе исә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм шулай дип дога кыла торган булган. Бисмиллаһир рахманир рахим. Аллаһулләзи ла илаһә илля һу, зул җәлали вәл икрам. Бисмиллаһилләзи ла илаһә илля һу әл-хәйюл кайюм. Бисмиллаһилләзи ла ядурру ма'a исмихи шәйъун фил арди ва ла фис самаи ва һуас самиул алим. Аллаһумма инни әгъузу бика мин шәрри һәм монда шушы сезгә зарар китерүче, золым итүченең исемен әйтәсез. Бу доганың мәгънәсе шундый. Бөеклек һәм юмартлык иясе булган рәхимле һәм рәхмәтле Аллаһның исеме белән. Аннан башка иләһ булмаган тере булган, тереклек бирүче Аллаһның исеме белән. Аллаһы Тәгаләнең исеме белән, Аның исеме белән бергә булганда җирдәге һәм күктәге һич нәрсә зарар китерә алмас. Ул ишетүче һәм белүче. И Аллаһым! Дөреслектә мин фәлән улы фәлән, йә дә фәлән кызы фәлән кешенең явызлыгыннан сиңа сыенамын. Әйдәгез яңадан гарәп телендә бу доганы кабатлыйк. Бисмиллаһир рахманир рахим. Аллаһулләзи ла илаһә илля һу, зул җәлали вәл икрам. Бисмиллаһилләзи ла илаһә илля һу, әл хәйюл кайюм. Бисмиллаһилләзи ла ядурру ма'a исмихи шәйъун фил арди ва ла фис самаи ва һуас самиул алим. Аллаһумма инни әгъузу бика мин шәрри фәләнә әү фәләнәһ. Шуңа күрә, мөселман кардәшләрем, әгәр дә без үз кулыбыз белән бу зарар китерүчеләрне туктата алмыйбыз икән, үз сүзебез белән, телебез белән туктата алмыйбыз икән, ул вакытта бөек көч-куәткә ия булган Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә дога кылыйк. Чөнки мөселман кешенең догасы ул кылыч сымандыр. Аллаһ Субхана Тәгалә догаларыбызны ишетүче һәм догаларыбызга җавап бирүчедер. Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва бәрәкәтүһ.